эфирда безнең Салават Бикбаев. Оршадан. Салават, әйдә бүгенге уңышларыңны әйтеп үт әле. Мин Бикбаев Салават булам, Орша шәһәрендә торам. Бүгенге ярышта беренче килдем. 2 яшьлек үземдә тәрбияләнеп үскән ат белән. Мин аны кичкенәдән 6 айдан алып үстереп, тәрбияләп, менә шушындый дәрәҗәгә җиткерелдек. Беренче урын алдык бүген. Сез атны каян алып кайттыгыз? Ат безнең төп чыгышы Чечнядан. Без аны транспортный компания белән Башкириядан алып, монда алып кайттык. Димәк, Чечня нәселе и нинди тукым? Чистокровный английский тукымы белән. Хәзер ничә ел инде шөгыльләнәсең менә шушы ат белән? Профессиональ, шушы ат белән ат 2021 елгы. 6 айлык киш алдым, менә почти ел ярым миндә тәрбиядә иде. Һәм көн сайын йөрисезме, юкмы? 6 ай вакытыннан бирле көн сайын җитәкләп, көн сайын үзенә күрә кичкенә тренировкалар үтә иде инде. Көн сайын волейга апчыгыра тырыша идем. Ат белән йөрергә Оршада урын бармы? Бар, үзебезнең махсус круг бар. Шул кругта без трактор белән эшкәртеп, ясап, шул кругны эшкәртеп торабыз. Кыш көне генә проблематично инде аз гына. Анда сез генә шөгыльләнәсезме, или башкалар да бармы? Анда без Оршада Рамил абый Рахматуллин белән икебез шөгыльләнәбез шул кругта. Кайсы якта, кайсы тирәдә ул? Ул безнең Оршаба шартында басуда җир бар, аларның җирләрендә ул. Без шунда эшкәртеп әзерләнәбез. Хәзер Салават, сез ат спорты белән ничә яшьтән шөгыльләнәсез? Кызыксына башладым инде, беренче класста уже кызыксына башладым. Ат өстенә утыра башладым инде. Профессиональ рәвештә 2014 елда шөгыльләнә башладым. Һәм бу ат спортына сезне кем алып килде? Бу ат спортына мин дустым Рахматуллин Рәмзил белән бергә кирип киткән иде, кызыксынып. Алар инде иң башта атлар тоталар, чабыш атлары. Ул Рамил Рахматуллинның улы. Ул Рамил Рахматуллинның улы. Шуларда чабырга өйрәнеп, шуларда чабыр атларында чабып өйрәндем мин. Сезнең бабагыз Харис абый да атлар тотадыр, шулай бит? Әле дә бүгенге көндә 400 аты бар. Атлар тота. Атларсыз тора алмый инде ул да. Сезнең авырлык зыян китермейме атка? Сез менә ничә килограмм бу? 2 яшьлек ат өчен авыр вес белән чаптым, 63 килограмм белән чаптым. Тәртип буенча чабырга тиеши 55-57 кило өстендә. Ат почти 10 килога якын лишний вес алып барды инде. Но әзерлек әйбәт булгангадыр инде, ат әзер булганга ул сынатмады инде, ул весны нитмәде инде. Сез бүген җиңәм дип килдегезме? Сез үзегезнең көндәшләрегезне белеп торасыз бит инде. Мин бүген тренировкада булыр, атны дальнейшем ничек итеп эшләтәсен дә белербез дип, атны сынар өчен килдем мин. Һәм көчле көндәшләрең бар идеме? Бар иде. Булгандыр, бар иде, бар. Бөтен атларда начар атлар юк иде. Сез 2 яшьлекләр ничә ат чаптыгыз? 8 ат. 8 ат. Һәм бу чиста токымлы атлар, шулаймы? Һәм сезнең алга таба нинди планнарыгыз бар? Алга таба хәзер атны инде яздырырга иде ипподромга. Ипподром Казандагы ярышларга әзерлибез инде. Бу атның киләчәге өметлеме? Өметледер. Потому что инде без кичкенәдән үстердек, тәрбияләп, махсус витаминнар ашатып, дөрес тәрбия биреп, вакытында ашатып, киләчәктә өметле булсын дип, өметенә ышанып килдек инде әзерләнеп. Уңышлар сезгә.